Насим Давлетов, Мензелинский район, Лена Галеева, Кукмарский район, Артем Морозов, Нижнекамский район, Светлана Заикина, Альметьевский район. Фермеры в зале, они здесь. Мы попросим их встать, поаплодируем. Бекзор рахмат сезгә уңышлар. Аларга бөтен зал алкышлый. Рөстәм Миннеханов Татарстан җирендә көч куеп эшләүче фермерларга рәхмәтен белдерә. Алар арасында Минзәләдә яшәүче Насим Дәүләтов та бар. Гордимся нашими фермерами, которые фактически с чистого листа создали успешный сельский бизнес. Республика президенты әйткән сүзләр әлбәттә күңелгә хуш килде ди Насим Дәүләтов. Тырыш гаилә бит алар. Эшләрен 90нчы еллар азагында ук башлап җибәрәләр. Заманча технологиялар ярдәмендә уңышны ел саен арттырып торалар. Дәүләт ярдәме дә бар. Бу бәрәңге үстерүгә безгә тоже Минсельхозның поддержкасы бик көчле. Менә шул ук мелиорация җагыннан да, субсидиялар җагыннан да. Бәрәңге басуы буйлап әнә шундый заманча комбайн җилдерә. 36 миллион сумлык техника белән идарә итүче егет Насим Дәүләтовның төпчек улы. 12 яшьтән бирле комбайнда йөрим. Алай авырлыгы юк. Бу бөтенесе чит ил техникасы, бөтен әйбер автоматикада. Насим Дәүләтовның ике улы, кияүе, туганнары да биредә эшли. Яшелчә үстерүдә хезмәт куючы 16 кешенең күбесе бер гаиләдән. Басуларында кебестә дә әче тормада үстерәләр. Кызыл чөгендернең икенче уңышы өлгергән. Хәзер кишер алалар. Агроном һөнәрен үзләштергән улы улы Шамил дә уңыш җыйганда комбайнга утыра. Кишер бу көндә 65 тонна гектарыннан бирде. Бу яхшы показатель дип әйтик. Барса яхшы, бу көндә погода позволяет. Барлыгы 700 гектар чәчүлек җирләре үстереп җыю гына түгел, уңышны урнаштыру да кирәк. Бу хуҗалыкның федераль сату челтәрләре белән хезмәттәшлегенә инде 5 ел икән. Элекке кебектәге 50 килолык капчыклар белән сату бетте хәзер. Бүген көндә менә таләп итәләр даже 2 кило жарым тутырылган фасовка дип атала инде. И без әле элек бит инде 4 жарым сантиметр бәрәңгеләрне ташлыйдыр. Бүген көндә сәүдә нокталары менә аларны бүген сорый башладылар. Сәүдә челтәрләренә керү авыр түгел, моның өчен сыйфатлы товар җитештерергә һәм тиешле таләпләрне үтәргә кирәк ди, һәм моны эше белән исбатлый. Складларыннан кыш буена 10 000 тоннадан артык яшелчә озатылу. Шуның ачык дәлиле. Минзәлә районыннан Айза Шаймарданов, Илшат Аюпов, Рамил Закиев.